Шалы ТВ каналында яңалыклар чыгарылышы исәнмесе, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Гөрләвекләр урамдагына түгел, 51-0 йортында 2 фатирны су басты. Бер яшьлек бала алма ашап комага киткән. Бүген сабыйның хәле ничек, хәбәрчебез ачыклады. Кадир Сибгатуллинның шигырьләре аның шифалы шигырь бит. Шәһәрдәшебез Кадир Сибгатуллинның 2 яңа китабы дөнья күрде. Бүген 51-0 йортында 2 фатирны су басты. Борчылган шәһәрдәшләр безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратты. Йортның 2нче катында урнашкан фатирда кайнар су турбасы шартлаганы ачыкланды. Нәтиҗәдә беренче каттагы күршеләре дә зыян күрде. Су басуның сәбәпләре нидә? Килгән зыянны кем каплаячак? Гүзәл Шихапова ачыклады. Кайнар су акканга Вилдановлар фатирын паркамап алган безнең камера объективы да шундук парланды. Турба шартлаганда өйдә беркемдә булмый. Аскы катта яшәүче күршеләре шалтыраткач, барысы да тиз арада кайтып җитә. Шундук кулларына идән чүпрәкләре алырга туры килә. Уже в течение 2 часов. Еще собрать не можем. На кухне еще не собирали. Все ковры, все в воде. Я пришла, тут вообще капало даже. Вот же даже там в прихожей вода капает с потолка. Испарение идет такое. Аскы катта яшәүчеләргә дә хәзер фатирны җыештырырга, өстәвенә төзекләндерергә дә туры киләчәк. Түшәм арасында кайнар су. Техниканы һәм җиһазларны каплап куярга да өлгерми калганнар. Гребневлар фатирын җәен су баскан инде. Ул чакта үзләренең фатирында кайнар су турбасы шартлаган. Шуңа күрә күршеләрнең гаебе юклыгын яхшы аңлыйлар. Шулай да зыянны кемгә дә булса капларга кирәк. На 200 тысяч, наверное, убытка. А на кого подавать? Я не знаю, на кого подавать. Никто же мне не подсказывает. Вот сейчас, наверное, экспертизу буду вызывать. Потолок у нас висит. У нас уже мебель, все. Так, эти вот пробки все вылетели. Сантехниклар кайнар суны ябып куя һәм ремонтлый, әмма кызганыч бу хәл тагын кабатланырга мөмкин. Һәм аның кайчан буласын беркем дә әйтә алмый. 7 ел элек йортта капиталь төзекләндерү узган. Аның барышында су үткәргеч турбаларны алмаштырганнар. Әмма хәзер турбалар ярыла башлаган. Нәтиҗәдә авариялар. Это труба ППЛ, ее предусмотреть невозможно. Так осматриваешь, у нее нормальный, так сказать, эстетический вид, никаких трещин, и там и под изоляцией, она же у нас все заизолированная, поэтому мы предугадать не можем, где это, в какой момент произойдет. Поэтому жители, конечно, это неудобство создает, и для нас тоже и расходы, и растраты, это же все за счет текущего ремонта производится. Идарә итүче оешма килгән зыянны капларга вәгъдә әйтте. Хәзер турбаларны тулысы белән алмаштыру мәсьәләсе карала. Капиталь төзекләндерүдән соң башка йортларда мондый проблема юк. Гаеп турбаларны җитештерүчеләрдәдер, дип фаразлый коммуналчылар. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Алма ашап тынчыккан бала комадан чыкты. 19 февральдә бер яшьлек баланың тын юлына алма терәлә. Аны тиз арада шок хәлендә ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә алып китәләр. Табиблар алма кисәген тын юлыннан ала, малайның гомерен саклап калалар. Хәзер бала Кама балалар медицина үзәгенең неврология бүлегендә, хәле уртача. Табибларга баланы суык судан тиз арада чаллыга алып килергә туры килә. 1 яшьлек сабый әбисендә кунакта була. Бәлә булыр дип беркем дә уйламый. Малай гел олыларның күз алдында була. Алма ашаганда кинәт тончыга башлый. Әбисе ярдәм күрсәтергә тели, әмма нәтиҗәсез. Ашыгыч ярдәм машинасы малайны БСМПга илтә. Шуннан соң Кама балалар медицина үзәгенә күчерәләр. Ребенку были проведены все необходимые лечебно-диагностические мероприятия, от чего мы получили положительную динамику, и вчера был ребенок переведен на самостоятельное дыхание. Вот лечение данному ребенку было продолжено. Сегодня он уже находится рядом с мамой, мы его перевели в профильное отделение. Баланың хәлен яхшыртыр өчен аны комага кертәләр. 1 тәүлектән соң ул аңына килә. Организмына зур зыян килмәгән. Бу хәл балаларга игътибар кирәклеген тагын бер тапкыр раслый. Мисал өчен Василиса Сагунова әти-әнисе белән Таиландта булганда бассейнга егылып төшә. Төптә берничә минут ятканнан соң аны коткаралар. Әмма бу вакыйга эзсез үтми. После отключения угнетающих дыхание седативов полностью дыхание не вернулось. Изредка Василиса радует нас глубокими вдохами. Увеличилась реакция ступней и ладоней на раздражители, чему мы бесконечно рады. Василиса әле дә аңына килмәгән. Гипоксия булу аның аркасында үзәк нерв системасына зыян килергә мөмкин. Алма белән тынчыккан малайга килгәндә исә аның хәле җайланган. Табиблар берничә көннән өйгә чыгарырга ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Россияның Үзәк банкы Темір банкта да вакытлыча идарә билгеләде. Шолыда әлеге финанс оешмасының 2 офисы бар. Хәзер вакытлыча идарәсе вазыйфалары кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгына йөкләнде. Агентлык банкротлыкка юл куймау буенча төрле чаралар күрергә тиеш. Бүген банк гадәти режимда эшли, халыкка хезмәт күрсәтә. Йоз башланырга бер атна вакыт калып бара, димәк, кышкы суыклар да тәмамлана. Авыр туннарны тизрәк салып куясы килә. Шәһәрдәшләр матур һәм җиңел шул ук вакытта җылы булган киемнәр эзли башлады. Аларны каян эзләргә безнең сюжетыбызда. Синтепон белән тутырылган куртка хәзерге заман өчен бик уңайлы, матур. Заманча тукымалар курткаларны сулый торган итеп тегәргә һәм нинди генә һава торышы булуына да карамастан үзеңне иркен тотарга ярдәм итә. Snow Image эске киемнәр кибетенә язгы коллекция кайтты. Курткалар, ветровкалар, плащлар. Хатын-кыз киемнәрнең төрле фасоны тәкъдим ителә. Җайлы да, кыйммәтле түгел. Димәк, яңа эс киемен гаилә бюджетына зур зыян китермичә дә сатып алырга мөмкин. Иратлар да үзләренең тышкы кыяфәтен кайгырта. Алар өчен эс киеме уңайлы һәм чыдам булырга тиеш. Карап торышка да артык аксессуарлар юк. Snow Image кибетендә бөтен гаиләне киендерергә мөмкин. 23 февральдән 26-сына кадәр бәйрәм уңаеннан 10% ташлама каралган. Snow Image кибете Яңа шәһәр 7-27А адресы буенча урнашкан. Матур язгы киемнәрне түбән бәйдән алып калырга ашыгыгыз. Туына 75 ел тулган көннәрдә күренекле татар шагыйре шәһәрдәшебез Кадир Сибгатуллинның 2 яңа китабы дөнья күрде. Офыкларга карап дигән җыентыкка шагыйрьнең моңа кадәр басылмаган әсәрләре кергән. Әмиләшле йорт аның сүзләренә язылган ноталы җырлардан тора. Китапларны басмага шагыйрьнең гомер юлдашы Фәния Хамматова әзерләгән. Бу искиткеч тырыш ханым шагыйрь вафат булгач, аның кулъязмаларыннан инде дистәгә якын китап төзеде. Мин зур шагыйрьнең һәр сүзен халыкка җиткерергә бурычлы дип исәпли ул. Кадир Сибгатуллин көчле, талантлы, әдәбиятка Хәсән Туфан, Сибгат Хаким, Нури Арслан кебек аксакал әдипләрдән фатиха алган чын шагыйрь иде. Яза алмый каләм, китте дип шагыйрь. Кадир Сибгатуллинның вафатына инде 22 ел, әмма бер артлы яңа китаплары чыгып тора. Чөнки шагыйрьнең архивын саклаучы, эшкәртүче якын кешесе бар. Алар Фәния ханым белән гомер көзендә табышып, 6 ел гына бергә яшәп калалар. Кадир Сибгатуллин гомере 52 яшендә кинәт өзелә. Иҗаты ташып торган вакыт, күпме шигырьләре кулъязма хәлендә, алда күпме планнар. Кадир Сибгатуллин ул ярты юлда калган шагыйрь түгел. Шуңа күрә аның эшләре ярты юлда калмасын, аның эшләре халыкка барып җитсен, шигырьләре халыкка барып җитсен дип, мин аның архивын эшкәртә башладым инде. Кадир Сибгатуллинның шигырьләре аның шифалы шигырь бит. Шифалы шигырьләр алар, аны шуңа күрә халык ярата. Әнә шулай әйтте шагыйрь бер нуктада осенняя весна шигырь җыентыклары библиографик күрсәткеч, истәлекләр, фәнни мәкаләләр дөнья күрә. Бу эштә Фәния ханымга шәһәр мәгариф идарәсе каршындагы рухи мирасны өйрәнү үзәге, аның җитәкчесе язучы Факил Сафин, шәһәр үзәк китапханәсе, әдәбият тарихы музее ярдәм итәләр. Кадир Сибгатуллинның шигырьләре укыла, җырлары җырлана. Аның шигъриятенең көче халыкчанлыкта, җир фәлсәфәсендә, ди каләмдәшләре. Ул менә халык уйлаган, халык теләгән фикерне шигъри поэтик накал белән әйтеп бирә торган. Кешенең күңеленә җиткереп, һәм инде кеше менә шуны укыгач, үзе күргән, үзе яшәгән мөхитне бит бөтенләй яңа төрле аша. Аңа ул фәлсәфи күзлектә карый башлый. Тормыш күзлегендә карый башлый. Кадир Сибгатуллинның әдәби мирасы ышанычлы кулларда. Шагыйрьнең тугры дусты Фәния ханым хәзер тагын яңа китаплар чыгарга әзерләнә. Бу шигырьләрнең русчага тәрҗемәсе һәм библиографик күрсәткечнең тулыландырылган басмасы. Кадир Сибгатуллин яңа китапларын шәһәр китапханәләреннән алып укырга мөмкин. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кулсыз аяксыз шәһәрдәшебез Вероника Лазарева Viagra төркеменең элеккеге солисткасы Анна Седокова белән җыр яздырган. Шушы көннәрдә кыз Мәскәүдән яңа альбом презентациясеннән кайтты. Бу очрашу Вероника Татарстан Энҗе бөртеге республика фестивалендә җиңгәннән соң мөмкин булды. Көчле рухлы кыз баланың тәэсирләре турында безнең хәбәрчеләребездән. Күренекле җырчы Анна Седокова белән очрашу Вероника өчен бу елның иң мөһим вакыйгасы. Ул аны кайта-кайта искә төшерә, фото-видеоларны карый. Республика матурлык бәйгесендә җиңгәннән соң аңа гадәти түгел бүләк бирелә. Viagra җырчысы белән җыр яздырту. Прошло некоторое время, месяц, вроде да. После конкурса? После конкурса. И в один прекрасный вечер, в воскресенье вечером, я даже не подумала, вроде выходной день, я делами своими занимаюсь, и слушаю звонок. Бегу скорее, отвечаю. И такая: алло, Вероника, привет! Я такая: стоп, про себя думаю, кто же это мог быть.
Вероника, это Анна Седокова. У меня для тебя есть одно задание, говорит, выполнишь? Я даже не знаю, какое будет задание, но я сразу сказала, да, конечно. Какое задание? Говорит, я пришлю, хочу, чтобы ты спела одну песню, есть, называется у нее «Вселенная», и я тебе, говорит, пришлю эту песню по почте, минус, как должно быть. Она мне прислала, и я пела. Вакыт әз була. Вероника берничә көн бик каты әзерләнә. Бу җыр Анна Седокованың яңа альбомына керергә тиеш диләр. Билгеләнгән көнне Вероника апасы белән Мәскәүгә студияга юл тота. Анда пресса, музыкантлар, продюсерлар. Әмма Вероника каушап калмый, җырны яхшы итеп башкарып чыга. Когда я прилетела туда, сразу приехала на презентацию, сразу спели, даже толком сначала не успели пообщаться, но зато после презентации хорошо пообщались. Обо всем говорила, что вот ты продолжай заниматься музыкой, пробуй сочинять песни, мелодию. Я говорю, я пробую, но пока не получается. Она говорит, у тебя обязательно получится, тебе нужно просто влюбиться. Я говорю, ну я постараюсь, думаю, получится когда-нибудь. И вот она мне столько давала там советов. Я говорю, вы так все мне говорите, как будто вы мой наставник. Она такая говорит, да, все, я теперь твоя наставница. Бу очрашу мине рухландырды, ди Вероника. Хәзер ул музыка белән шөгыльләнә, җырлар, композициялар иҗат итә. 19 яшьлек туташ киләчәктә институтка керергә һәм тәрҗемәче һөнәрен үзләштерергә хыяллана. Анна Седокова белән алар алга таба да аралашырга сүз куешканнар. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Салтанов, Яңалыклар. Бүген халыкара туган тел көне. Ул ЮНЕСКО тарафынан 1999 елда игълан ителде. Хәзерге көндә безнең шәһәрдә 80 милләт халкы дустанә яши. Аларның һәр кайсының үз оешмасы, туган телне өйрәнү мәктәпләре бар, халыклар дуслыгы йорты уңышлы эшли. Бүген туган тел көне уңаеннан шәһәр күләмендә күп төрле чаралар оештырылды. Шәһәр үзәк китапханәсе халыклар дуслыгы йорты белән берлектә төбәге без халыкларының милли мәдәнияте һәм әдәбияты фестивален үткәрде. Чаллы дуслык каласы Многоликий Челны исемле әлеге бәйрәм быел 3нче тапкыр оештырылды. Бу юлы рус, башкорт, чуаш, мари, татар халкы вәкилләре сәхнәдән үз әдәбиятларын, җырлары, милли киемнәре, йолаларын һәм халык кәсепләрен күрсәттеләр. Быел да аның үзенчәлекле ягы шул. Безнең беренче тапкыр фестиваль кысаларында Аккалфак яктылык ярдәмендә картиналар ясау шоу тәкъдим ителә тамашачыларга. Һәм ата-бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләрне яктыртучы алагый күренеше тәкъдим ителә. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.